Көркәм тамаша рухныклыгы. Байлар сабасында гадәти булмаган ярышлар узды. Атларда көрәш буенча дөнья чемпионатында Россия төбәкләреннән якын чит илләр Үзбәкстан, Казакстан, Кыргызстан, Калмыкия, Башкортстан һәм Татарстаннан 36 спортчы катнашты. Чемпионат кагыйдәләре буенча ярышта катнашырга 19 яшькә җиткән спортчыларга гына рөхсәт ителә. Атлар махсус әзерлеккә ия булырга тиеш. Ат өстендәге иярдә озаграк торучылар җиңеп чыкты. Ярышлар һәркемнең зур игътибарын җәлеп итте. Җиңүчеләр медальләр, кыйммәтле призлар белән бүләкләнде. Бу ярышны инде мен 19 елда үзебезнең тренер, көрәш тренеры алып барган иде ярышка инде. Оста булда кирәк, атның ярдәменә кирәк дигәндәй, атның хәлләрек булса бит инде әйбәтрәк, төртеп бара азрак. Бурында астырмай. Казакстан бик көчле тыйла инде. Хәле менә көрәшкән 2 тапкыр алар белән икесе бәндә инде. Икесендә җиңеп чыктым инде булай. Аллаһка шөкер. Табай нормально инде монда соперниклар җитәрлек үзе өчен.